Яңа ел бәйрәменә дә санаулы көннәр калып бара. Шәһәр һәм районда иң яхшы бизәлеш буенча традицион конкурс игълан ителде. Ел саен башкарма комитет, сәнәгать предприятиеләре, бюджет оешмалары, мәгариф учреждениеләре, авыл җирлекләре арасында бәйге оештыра. Максатлары яңа ел алдыннан бәйрәм атмосферасы тудыру, территорияләрне төзекләндерү һәм шәһәрнең архитектура йөзен яхшырту. Быел Җиңү проспекты, Бужыра, Ренат Фәрдиев исемендәге паркларда карсыннары куелачак. Фантазия моның белән генә шикле Бәйрәмнең традицион символлары, Кыш бабай белән кар кызы, узып баручы һәм киләсе ел символлары, популяр мультфильм геройлары сурәтләнәчәк. Сыннар ясауга балаларны да актив рәвештә җәлеп итү планлаштырыла. Төпчерше Ренат Фәрдиев исемендәге ял паркында булачак биредә эшләр тулы көченә бара. Сыннарны тиешенчә ясау өчен иң мөһиме салкын һава торышы саклануы таләп ителә. Кар шәһәрчекләре һәм үзәк чыршылар шулай ук Мирный һәм Иске Зәбистәләрендә куелачак. Бизәү эшләре 21 декабргә кадәр төгәлләнергә тиеш. Үз биләмәсен бәйрәмгә матур итеп әзерләгән һәм бизәгән, оештыру техник чараларны оста итеп башкарган предприятие, оешмалар, учреждениеләр ачыкланып, 6 номинациядә иң яхшылары билгеләнә. Моннан тыш, Зәй Республика буенча үткәрелүче яңа ел бизәлеше бәйгесендә катнашачак. Аделя Бурханова, Игорь Майоров, Татарстан хәбәрләре.